Selam, men Bulat Bayramov. Amilla Sengimayeva. 19 noyabr Qozonda Piramidada biz sizga Xotin plus er degan konsert programmasini taqdim etishamiz. Bugun Xotin er degan temaga sketch komediya ko'rsatamiz. Bugungi chiqarilishda erlarning xotinlarına narsa aytirga yaramaganligi haqida сөйләшербез, ko'rsatirmiz. E'tibor ekranga. Selam matrum. Nishi xallaring? Kunim nishi buzdi? Нәрсәсен син кайтып кирмәс бурын допрос оештырасы. Бәлки син башта үзеңнең хәлләреңне сөйләрсең, аннан соң мин үземне икән сөйләрмен. Син кайчышлы кибеткә кирип помидор алырга онытмадыңмы? Помидорны сыты бизәсе. Онытмадым, әле мин сиңа журналда алдым. Матурым, рәхмәт. Син бар сериалны карамында мин үзем пешереп бетерәм. Син пешерә белерсеңме соң? Ну синең кебек инде бөтен нәрсәне кийдерәм. Синең кебек үк булдырып булмаса да тәмле пешерергә тырышырмын инде. Кадерлем, син беләсеңме бүген нинди көн? Нишләп инде белмәскә? Шымга? Синең туган көнең? Минем туган көнем? Сыер бозаулаган көн. Нишләп инде белмәскә? Безнең танышкан көн. Бәлки бүген футбол урынына тыйынмадан сериаллар карарбыз? Ya Allah, нинди гынахларым өчен бу миңа? О, әйбәт, аннан җыен гайбәт сатырбыз. Әйе. Ой, әйтергән тукамын, миндә бер начар хәбәр бар. Нәрсә? Әниең безгә кунакка киләме? Тагын кыз алып кайтасыңмы? Борчылма, барысы да яхшы булачак. Мине эштән кудылар. Я, пом тактасы. Шәп бит инде, син хәзер өйдә күбрәк булачаксың. Минем кәефем төште дә, үземә яңа күлмәк алырга булдым. Соң син җүләрмесең? Безнең бит ипотека түлисе бар. О, шәп булган, күрсәтә дә тизрәк. Хәзер килеп. Я, Ходам, бир сабырлык. Я ничек, матурмы? Син бу күлмәк белән минем әбигә охшагансың. Ярый инде. Төсе матур. Мин дөньяда иң бәхетле ир. Ярый әле Ходай безне очраштырган. Җиңне дөрес түгел. Нәрсә димсең? Син нәрсә дим? Әйдә сиңа тагын бер күлмәк алабыз. Әйдә. Юк, бу бит дөрес җавап түгел иде. Дөрес.